Эфирда хабарлар программасы исәнмесез, студияда Аделя Берханова. Югары Баграш авылындагы Троица ширкәвенең 137 еллык тарихы барлыгы билгеле. Хәзерге көндә бергәләп саклыйбыз федераль проекты буенча иман йортын яңарту эшләре бара. Иске ширкәвенең һәр детале агач төзелеш сәнгате буенча тикшерелеп, төзелештә кулланыла дип белгечләр. Эш барышы республика һәм район җитәкчелеге контролендә. Югары Баграш җирлегеннән безнең репортаж. Сейчас идет подготовка по благоустройству. Югары Баграш авылындагы тарихи ширкәүне яңарту эше дәвам итә. Татарстанның мәдәни мирас объектларын саклау комитеты рәисе Иван Гущин, Әлмәт һәм Бөгелмә епископы Мефодий район җитәкчелеге шул хакта фикер алыштылар. Бинаны яңарту эшләре бергәләп саклыйбыз федераль проекты буенча 2 этапта башкарыла. Этот объект деревянного зодчества, конечно, с трудом нам дался в определенном степени. Это благотворительный проект, и мы начали реставрировать его в апреле 2023 года, дали старт, разработали проектное решение соответствующее, привлекли специализированную организацию. И вот сейчас мы стартовали в рамках второго этапа уже реставрационных работ. Төзелеш эшләре узган елның апрелендә башланды. Элекке ширкәүнең нигез ташлары яңартылган инде. Бураның да 12 нергәсе күтәрелгән. Эш барышы белән республика һәм район җитәкчелеге дә даими кызыксынып тора. Бүген инде менә күренеп тора, фундаментлары эшләнеп, ярты стенасы уже күтәрелде. 12 нергәсе киләсе атнадан әзер тагы 10 нергәне күтәреп куябыз. Октябрь азакларына Алла берсә инде ширкәүнең түбә астына кертәрбез дигән ниятебез бар. Бүтән эшләрен кыш көне эшләп алып барып, Ширкәү төзелеше 2 ел дәвам итәчәк. Хәйриячеләр акчасына яңартыла. Бу ел көзгә кадәр аны торгызып түбәсен ябарга ниятлиләр. Аннан икенче этапта эчке эшләрне башкару планы тора. Иске ширкәүнең һәр тактасы агач төзелеш сәнгате законнары буенча тикшерелеп инвентарьга алына. Октябрь ахырына түбәсе ябылып, киләсе язларга Троица бәйрәменә кулланылышка тапшыру бурычы куелган. Этот храм обретет новую жизнь и прекрасно проходит его восстановление. Это новый сруб, который очень усердно, внимательно устанавливается. И дай Бог, к следующему году, праздник Святой Троицы, мы совершим освящение этого храма. Это будет великая радость. Бу ел биредә эшләрне 75-80% тамамларга уйлыйлар. Гыйбадәтханә янындагы территориядә кечкенә бакча да булдырылачак. Авыл халкы да иман йортын саклап калу өчен тырыша. Тиздән авылыбызда ширкәү шыңы яңгырар дип сөенә алар. Аделя Берханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Югары Баграш авылында булганнан соң кунаклар Зейнең 35-нче бистәдә төзелеп килүче Изге Макарий ширкәүе һәм храм комплексы төзелеше белән дә таныштылар. 35-нче бистәдә тагын бер ширкәү барлыкка киләчәк. Әлмәт һәм Бөгелмә епископы Мефодий эш барышы белән якыннан шәхсән үзе танышты. Булачак Изге Макарий ширкәүенә нигез салынган инде, янәшәдә генә трапезный төзелгән. Якын көннәрдә ширкәү фундаментына капсула салу чарасы узачак. Дай Бог, уже вот в середине следующего, уже этого даже месяца июля, мы совершим закладку капсулы благословенной грамоты в основании храма. Проект буенча ширкәүдән тыш чаң манарасы, трапезная, якшәмбе мәктәбе булдырылачак. Службалар моңа кадәр вагонда барса, трапезная кулланылышка тапшырылгач шунда узачак. Изге Макарий ширкәүен махсус хәрби операциядә җиңү хөрмәтенә багышларга уйлыйлар. Аделя Берханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Бергә киңәшләшеп, төпле нәтиҗә ясауга корылган авыл җирлекләре башлыклары семинарының чираттагысы Бухарай җирлегендә узды. Анда катнашучылар авылның социаль объектларында булып, аларның эшчәнлеге белән таныштылар. Начинаем нашу работу. Зейнең авыл җирлекләре башлыклары бу елы Бухарай җирлегендә район башлыгы катнашында күчмә семинар бара. 4 авылны Әлкин, Шунак, Апаш, Бухарайны берләштергән җирлектә барлыгы 621 кеше яши. Кунаклар беренче булып Ромашкино санаторий эшчәнлеге белән таныштылар. Авыл халкының күбесе бирегә йөреп эшли. Санаторий җитәкчесе Владимир Пещеров әйтүенчә, халыкның сәламәтлеген ныгыту өчен Ромашкинода барлык уңайлыклар бар. Санаторию самому 50 лет. В прошлом году исполнилось 13 сентября 1973 года он был образован, организован, но до этого эта территория имела большое историческое значение. Здесь много чего происходило.
Балалар бакчасы җирлекнең башкарма комитет бинасында урнашкан Урман мелодиясы дип исемләнгән бакчада 6 бала тәрбияләнә. Авылның 9 еллык мәктәбендә 49 бала калган. Быел 6-сын аттестат белән олы тормыш юлына озатканнар. Авылда янгын куркынычсызлыгы депосы да булдырылган. 2 янгын сөндерү машинасы хезмәт күрсәтергә әзер. Бохарай җирлеге башлыгы Елена Груздева әйтүенчә, бу елда янгын очраклары теркәлмәгән. Фельдшер-акушерлык пунктында ябык торганы юк, чөнки авылда күбрәк өлкәннәр яши. Барлык уңайлыклары булган медицина оешмасында 30 елдан артык фельдшер Зинаида Чернова хезмәт күрсәтә. Семинарда катнашучылар авыл үзәгендә урнашкан кибет эшчәнлеге белән дә таныштылар. Семинарнар гаиләсе үз йортлары янәшәсендә кибет ачып, халыкны көнкүреш товарлары белән тәэмин итә. Шунда ук пекарнялар да эшли, яңа пешкән икмәк, камыр ризыклары белән бухарайлыларны сөендереп торалар. Вот такой прекрасный магазин возле своего дома, на своем участке. Менә шулай булганның кадерен белеп, һәр нәрсәдән ям табып яшиләр Бохарай җирлегендә. Семинар киңәшмәнең пленар өлеше авыл мәдәният йортында узды. Аерым күрсәткечләр буенча авыл җирлекләре эшчәнлегенә анализ бирелде. Шәхси ярдәмче хуҗалыкларга дәүләт ярдәм чаралары, контракт буенча хәрби хезмәткә туплау хакында сөйләштеләр. Адилә Бурханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. 3 июльдә дәүләт автоинспекциясе оешуга 88 ел тулды. Шул уңайдан районның юл иминлеге сагы хезмәткәрләрен тәбрикләделәр. Зейдә иң яхшы юл иминлеге сагы инспекторларын тәбрикләделәр. Алар 3 июльдә һөнәри бәйрәмнәрен билгеләделәр. Зей эчке эшләр бүлегенең юл иминлеге сагы инспекциясендә Рамил Гарифуллин җитәкчелегендә 12 кеше хезмәт куя. Мактауга лаеклы һөнәрияләрен район җитәкчелеге дә котлады. Каждый день выходите на службу в жару, в холод, всегда на улице, и это большой труд, это дорого стоит. Работа тяжелая, но дело оно благородное. Из-за этого, коллеги, выражаю большую благодарность. Ваша работа, она очень нужная, очень важная. С каждым годом растет количество автомобилей. В связи с этим у нас увеличивается и интенсивность движения на дорогах. Хезмәтләрендәге уңышлары өчен юл хәрәкәте инспекторларына район башлыгының мактау грамоталары тапшырылды. Күп еллар шушы өлкәдә хезмәт куйган ветераннар бәйрәмнең кадерле кунаклары, төпле киңәшләре белән һәрчак ярдәмгә килергә әзер торалар. Һава торышының нинди булуына карамастан, һәрчак юл куркынычсызлыгы сагында торучы хезмәткәрләрне сәламәтлектән аермасын дигән теләктә калабыз. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Бүгенге көндә контракт буенча хәрби хезмәтне сайлаучылар арта. Ел башыннан Зейнең 80 егете оборона министрлыгы белән килешүгә кул куйган. Бүгеннәрдә хәрби комиссариаттан тагын 2 егетне озаттылар. Контракт буенча хезмәт итү өчен егетләр эше әле кичә генә үзе дә килешү төзегән 36 яшьлек Зей егете шулай ди. Ныклы карарын тормыш иптәше дә кабул иткән. Ират армия сафларында хезмәт итмәгән. Тыныч күңел белән махсус хәрби операциягә китә. Тылның да нык булуына ышана. Сам решил идти защищать родину. Так вот. Подписал контракт. Аларны якыннары хәерле юллар теләп озатып калдылар. Самое главное здоровье и чтобы домой приехал, все. Как бы я больше ничего не могу сказать. Килешү төзү күп вакыт таләп итми. Хезмәткә 18 яшьтән 65 яшькә кадәрге ир-атлар алына. Сәламәтлекнең ныклы булуы төп таләпләрнең берсе. Хәрби тәҗрибәгә һәм хәрби белгечлеккә ия булмауның әһәмияте юк. Барысына да өйрәтәләр һәм ярдәм итәләр. Единовременная выплата Министерством обороны 195 тысяч рублей. Ну, потом уж здесь в районе по каждому работаем в индивидуальном порядке. Еще некоторые выплаты, ну, от 700 до миллиона рублей выходит выплата. Бу көнне Зейнең 2 кыю ир егете контракт буенча хәрби хезмәтне сайлады. Ел башыннан район буенча 80 егет оборона министрлыгы белән килешүгә кул куйган. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Зейлеләр фронтка гуманитар ярдәм әзерләүләрен дәвам итәләр. Җирле халык ничек булдыра ала, шулай ярдәм итәргә тырыша. Аксар авылы апалары мәдәният йортына җыелып, хәрбиләр өчен маскировка шелтәрләре үрәләр. Эш барышын безнең төшерү төркемендә күреп кайтты.
Хәрби җырлар суза-суза әби апалар маскировка шелтәре үрә. Әнә шулай Аксар мәдәният йортында көн саен эш гөрли. Бар халык СВО зонасына гуманитар ярдәм әзерләгәндә, алар да бу эшне башлап җибәрергә уйлыйлар. Гыйнвар аенда оешкан волонтерлар төркеме 35 шелтәр үргәннәр. Бар кешедәген аңлап бетерми әле моны. Сугышның нәрсә икәнен СВО дип бездә инде без. Кешеләр күбрәк җирсә тизрәк бетәр иде. Менә шуны әйтәсе килә. Молодцы, менә безнең мондагы җөргән кызлар барысы да молодцылар. Берәүләр кисә, икенчеләр үрә, аларга карап хәтта күз иярми. Әзер булган шелтәрне эшенә егетләр өчен кирәк ярагын салып, капчыкка тутырып та куялар. Сания Садыкованың олы улы махсус хәрби операциядә һәлак була. Үзен ул егетләребезгә ярдәм итеп тынычландыра. Эштән соңгы көннәрдә кай вакытта буш вакытларда төшәм инде. Булышырга кирәк бит балаларга. Инде сугышлар тиз-тиз генә бетсеннәр дигән шушы сеткалар ничек дип әйтим, музейда гына калышлы булсын инде шушы әйберләр. Илдә сугыш барганда күпләр тыныч кына өйләрендә утыра алмый, үзебездән бераз булса да өлеш кертергә тырышабыз диләр. Бердән булып эшләгән изге гамәлнең нәтиҗәсе дә бар. Аксар авылы җирлегеннән әле тагын күп төрле ярдәм чаралары әзерләнә. Авыл халкы инде бик теләп булыша. Без шушы махсус хәрби операция башлаганнан соң 8нче гуманитарный помощь җыя башладык. Без инде именной посылкалар әзерлибез. Именной посылкалар инде безнең һәрберебез егетләренә барып җитсен дип икешәр посылка җибәрәбез. Алар сораулары буенча, аннар инде без обязательно чакырабыз әниләрен, бергә тутырабыз. Нәрсә кирәк әйберләрне инде. Аннар алардан хәбәр көтәбез. Алар безгә инде җибәрәләр фотоотчет, сөенеп, шуларның фотоларын инде без группага куябыз да, ал группаларына халык сөенә инде. Төшкә кадәр эшләгәч, җыелышып чәй эчеп алалар. Мәдәният йорты хезмәткәрләре иртәдән коймак басып, тырыш волонтерларны сыйлый. Җәй булуга карамастан, шелтәр үрергә килүчеләрнең сафлары кимеми. Көненә бер шелтәр үрергә өлгергән чаклары да бар. Изге теләк белән башкаручыларның гамәлләре бары тик мактауга һәм хөрмәткә лаек. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Басуларда игеннәр өлгереп килә. Быел һәр бөртек кадерле, үстерелгән икмәкне югалтуларсыз җыеп алырга да кирәк. Механизаторлар алда торган бурычның җаваплылыгын яхшы аңлыйлар. Шуңа күрә комбайннарны урып җыюга әзерләүгә елдагыча зур игътибар бирелә. Зей шикәр агрофирмасында безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Әлегенә ремонттан чыккан комбайннар бер-бер артлы агрофирма бүлекчәсенә кайта. Районның барлык хуҗалыкларында уракка чыгачак техникаларны әзерлиләр. Ремонтник малайлар бөтен кайышларны алыштырганнар. Әйбәт, яхшылап тарттырып куйганнар. Зей шикәр агрофирмасының алдынгы комбайнчысы Шәйхенур Миникеев уракка төшүне түземсезлек белән көтә. Комбайнының һәр шөребен җентекләп тикшерә. Быел ул 40нчы җәен урып җыю эшләрендә катнашачак. Узган сезонда New Holland TS56 комбайнында 2234 тонна икмәк суктыруга ирешә. Быелгы уңыш та яхшы булырга охшаган ди. Безнең быел урожайлар начар түгел, матур күренә. Безгә шуларны югалтусыз җыеп алырга кирәк. Тиз, кыска сроклар вакытында. Шулай, булай икмәкле матур. Шәйхенур абыйның 2 улы да быел комбайн руле артына утырачак. Алар да кичкенәдән икмәк кадерен белеп үсәләр. Безнең поколение үсеп бара, безне алыштыра яшьләр кирәк, яшьләр. Яшьләргә нәрсә дип әйтәсем килә. Стимул бары эшләгән кешегә зарплатасын вакытында бирәләр, әйбәт түлиләр. Хит кайда эшләсен дә акчасы әйбәт. Отлично. Эшләргә була. Быел район кырларында 50дән артык комбайн икмәк суктыруда катнаша. Тиздән барысы да әзерлек сызыгына куелачак. 10 июльдә исә махсус комиссия тарафыннан уракка чыгачак техникаларның әзерлеге тикшереләчәк. Адилә Борханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Шуның белән җомгага әзерләнгән хәбәрләр чыгарылышы тамам. Мин сезнең белән сау буллашам. Ялларыгыз имин үтсен.